Бүгін мәшһүр татар режиссері, СССРның халық артисті Марсель Сәлимжановның туған күні. Өзі исән болса, аңа 85 яш толған болыр еді. Бүгін Камал театры артистлары театр әһелләре қабіріне шешеклер салды. Режиссер турында хатирәләрен яңарттылар, рухына дұға қылдылар. 400 елға якын гомерен иҗатка багышлаган шәхесне әле һаман да сагынып яшиләр. Таләпчән остаз, әмма ничкә күңелле иде диләр аның турында. Күркәм гадәт буларак бу көнне Камал театры тамашачыларны премьера белән сөендерә. Бу минутларда режиссер Айдар Жаббаров куйган санаулы кишләр спектакле дә бара. Аңа кадәр театр сәнгатендә зур уңышларга ирешкәннәргә парламент рәисе Фәрит Мөхәммәтшин Марсель Сәлимҗанов исемендәге премия тапшырды. Быел аңа кемнәр лаек булды? Тулырак Айгөл Бәдретдинова. Алкышлар, шатлык яшьләре, горурлык. Марсель Сәлимҗанов исемендәге премияны тапшыру тантанасы гадәттә шундый хисләр белән үрелеп бара. Бүген зур бүләкне Татарстанның дәүләт совет рәисе Фәрит Мөхәммәтшин кулларыннан алалар. Марсель аңа безнең арада булсын. Геләне искә алабыз. Менә минем истә калган шушы сәхнәне тезләнеп үпкәне бар яны. Беренчеләрдән булып сәхнәгә Камал театр артисты Фәнис Җиһаншин менә. Ул сәхнәдә кабатланмас образлар тудыручы гына түгел, танылган алып баручы һәм блогер да. Театр сәнгатен бөтен дөньяга заманча алымнар белән таныта. Марсель Сәлимҗанов исемендәге премия аңа шуның өчен тапшырылды да. Әлбәттә, ул бик каты толкынландыргыч. Чөнки Марсель абый белән 6 ел эшләп калырга минем бәхетемә туры килде. 6 елда да ул 6 спектакль куйды һәм 6сында да ул мине ала иде. Марсель Сәлимҗанов исемендәге театраль премияның тагын бер лауреаты Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театрының әйдәп баручы солисты Гөлнара Гатина. Узган ел ул тамашачыны Сөембикә операсында төп партияны башкарып сыкландырган иде. Марсель Сәлимҗанов исемендәге премия иҗаты әлеге бөек шәхес белән бәйле булган сәнгать әһелләренә тапшырыла. Шундыйларның берсе язучы Зиннур Хөснияр. Театр дөньясын яктыртучы бердән-бер сәхнә журналының алыштыргысыз мөхәррире дә ул. Бүген тагын бер дәрәҗәле исем Марсель Сәлимҗанов исемендәге премия лауреаты. Мәшһүр режиссерга сәхнә журналының беренче номерларын күрсәткәнен бүгенгедәй хәтерли. Бу журналның эше минем безнең спектакльләрдә мактау булырга тиеш түгел, безгә анализ кирәк диде. Һәм акыллы тәнкыйть кирәк диде. Марсель Хакимовичның сәхнә журналына биргән хәйр фатихасы булды дип кабул итәм. Премия тапшыру тантанасы күркәм гадәт буенча премьера санаулы кишләр спектакль белән дәвам итте. Бу Марсель абый Сәлимҗановның рухына дога да, ул калдырган милли кыйммәтләр өчен рәхмәт тә. Айгөл Бәдретдинова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы.